көзі көргенім yok. Yaprak! Башлары бәрәңгедән, куллары кошыктан ясалган әлеге курчаклар спектакльдә аерым бер мәгънәгә ия. Авторлар 1921 елдагы ачлык фаҗигасын әнә шулай кеше образы һәм уенчыклар аша ачып бирергә тырышкан. Идел буендагы ачлык елларының фаҗигасы. Бер гаиләнең үрнәгендә бөтен безнең милләтнең фаҗигасы күрсәтелә. Әлбәттә, материал бик авыр, без аны үзебез аша кичереп, тамашачыга җиткерәбез. Курчак театрында Галимҗан Ибраһимовның «Әдәмнәр» повесте буенча куелган әлеге спектакль Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә дә гуакла. Моңарчы ул 5 номинациядә Алтын битлек театраль премиясенә дә тәкъдим ителгән иде. Шуны күреп, аны номинацияга кертү, ул инде безнең өчен җиңү кебек иде. Алтын битлеккә дә вакылганда да. Һәм монда да әлбәттә бу бит безнең Татарстан Республикасының иң беренче шундый зур театраль премиясе. Мин аның турында әлбәттә хыялламаган идем. Нохакка гаепләнеп төрмәгә эләккән, сугыш дәһшәтен күргән Алман һәм Совет әсирлегендә булган 86 яшьлек Насыйбулла карт абага алмасы ачы була спектакленең төп герое. Монда кешелеклелек, намус, тормыш кадере темалары чагылыш тапкан. Яршалының Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар дәүләт драма театры беренче тапкыр 2010 елда куйган бу спектакльдә быел дәүләт премиясенә дә гуакла. Шын патриотик әсәр. Мен аны әйттем бит. Бессмертный полк белән бер ул безнең өчен бу спектакль без. Менә ул инде монда бабасының урамга сурәтләрен генә күтәреп чыгышы түгел, шаны белән очраша. Алар шушы Насыйбулла образы аркылы үзләренең бабайларын искә төшерәләр, шул үзләренең язмышлары турында, бабасы язмышы турында уйлыйлар. Шуның белән миңа калса, бу спектакль төрле типтагы дип әйтик инде тамашачыларны, төрле кешеләрне үзенә җәлеп итә. Беренчесе сәхнәдә чагыштырмача яңа куелган әсәр булса, икенчесе инде 13 ел зал тулы тамашачы җыям. Режиссерлар, артистлар, журналистлар, театр өлкәсе белгечләре ике спектакльне дә тамаша кылып, үз бәясен бирде. Аларны бер яссылыкта карау, чагыштыру дөресме? Белгечләр нәрсәгә игътибар итә? Мин бу очракта нәрсәне исәпкә алам. Аның икесендә дә менә кешенең үзенең кешелек сыйфатларын саклап калу проблемасы килеп туа монда. Инде яшәештә нинди генә ситуация булмасын, кеше үзенең намусына тугры булып каламы? Ике спектакльдә премиягә лаек дип саный театр белгечләре. Дәрәҗәле премиягә кайсы ия буласы 26 апрель шагыйрьнең туган көнендә игълан ителәчәк. Инзилә Хусаинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.